Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har birigizga Alloh Taolaning salami, rahmati va barakati bo'lsin. Kichkinagina nasihat. Qur'oni Karimda aytila payg'ambarlar turында. Ham bo'lgan shunday payg'ambar, aning ismi bo'lgan Yunus alayhissalam. Ул балыкның ішіне, балыкның қарынына эләккән. Ул анда караңгылыкта Аллаһы Тәгаләгә ялварган, аны зикр иткән, аны олылаган, аңа дуга кылган, коткаруын сораган. Һәм риваяттә әйтелә, фәрештәләр моның тавышын ишетәләр икән шушы пәйгамбәрнең. Һәм бер-берсе белән аралашалар. Бу кемнең тавышы? Һәм әйтәләр, саутун мәгъруф. Безнең бу тавышны ишеткәнебез бар бит дип әйтәләр. Һәм бер-берсе белән аралашалар. Шушы риваятта әйтелә, Аллаһы Тәгалә әйтә икән, бу Юнус алейхиссалам, ул миңа һәр вакыт ялвара, дуга кыла дип әйтә. Һәм аны, Юнус алейхиссаламны, Аллаһы Тәгалә коткара, шушы кит балыгының карыныннан ул чыга. Ягъни ул Юнус алейхиссалам балык эченә эләккәчтен генә түгел, аның да Аллаһы Тәгаләне зикр итә торган булган, искә ала торган булган, дуга кыла торган булган. Шулай ук Әйюб алейхиссалам да байлыгы тарала, берәйберсез кала ул, хатыны белән икәү кала, һәм ул бик каты итеп ширли Әйюб алейхиссалам. Шундый сынау аңа килә. Сынау килгәчтен дә Аллаһны искә ала, зикр итә, аңарга дуга кыла. Һәм Әйюб алейхиссалам да ширләгәнчегә хәтле була бик яхшы кеше. Мохтаҗларга ярдәм итә торган була. Аллаһы Тәгаләнең юлына чакыра торган була. Һәм шулай ук ул мохтаҗларга ярдәм итә торган була. Аллаһны зикр итеп, искә алып яши торган кеше була ширләгәнчегә хәтле. Һәм әлбәттә, һичшиксез, Аллаһы Тәгалә аны терелтә. Ул аны терелтә, һәм ул терелгәчтен дә Әйюб алейхиссалам, Раббыбыз Аллаһы Тәгалә аңа әле артыгы белән байлыгын әйләндереп кайтара үзенә. Рәхмәтен аңа бирә, Раббыбыз Аллаһы Тәгалә аны терелтә, һәм ул бәрәкәтле тормышны алып бара. Карагыз әле, авырлык килгәчтен генә түгел, авырлык килгәнчегә хәтле дә алар Аллаһы Тәгаләне искә ала торган, зикр итә торган булганнар икән. Шуңа күрә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламның, бу иң соңгы пәйгамбәрнең бер әһәмиятле хадисе. Ул хадистән өзек. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллам әйткән: Тәгарраф илаллаһи фирраха, я'рифка фишидда. Аллаһны искә ал, үзеңә рәхәт булганда, һәм Аллаһ сине искә алыр, сиңа авыр булганда дип әйтелә шушы хадистә. Шуңа күрә тамагыбыз тук икән, өстебез бөтен икән, сау-сәламәт икән, балалар да исән, сау икән, менә шул вакытта Аллаһны искә алыйк. Зикр итик. Авырлык килгәчтән генә түгел, рәхәт вакытта да Әлхәмдүлиллаһи Раббил Аламин дип шөкер итик, намаз укыйк, садакаларын бирик, дугаларны кылыйк, һәм Аллаһ Тәгалә безне искә алыр, әлбәттә Алла сакласын, авыр көннәрдә искә алачак иншааллаһ. Аллаһ Тәгалә һәр беребезгә бәрәкәтле, хәерле тормышлар насип әйләсен.